Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, газиз милләттәшләр. Һәр барчагызга яхшы кәеф, шатлыклы хәбәрләр һәм уңышлар теләп, мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә хәерле эш көне телибез. Максат итеп куйган һәр эшегез уң булсын. Бүген 17 март, чәршәмбе. Ә сез беләйдегезме, 17 март көнне славяннар кара каргалар бәйрәмен уздыра торган булганнар. Кышларга охшатып, арыш оныннан төрле тәм-томнар әзерләгәннәр. Шулай итеп, алар яз килүен көткәннәр. Моңа бәйле төрле халык сынамышлары да бар. Мәсәлән, 17 март көнне кара каргалар кайтса, бер айдан кар эреп бетәр. Кара каргалар артыннан озакламый сыерчыклар да кайтып җитәрләр. Әле сөйләшергә өйрәнә генә башлаган сабыйларга тел ачкычы да алып килерләр. Тел ачкычы дигәннән, хөрмәтле тамашачылар, Татарстаныбызда игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан Хәерле көн Татарстан тапшыруы махсус сәхифә башлап җибәрде. Тел ачкычы дип исемләнгән яңа сәхифәдә Әлфия Хәбибуллина татар телен үзлегеннән өйрәнгән башка милләт вәкилләре белән безне якыннан таныштырыр. Агыйделнең агын җирендә акта балыкларга азык юк. Үзем шәригатьнең юлын беләм, күп хәсрәт күргәнгә язык юк. Бу юлларның авторы беренче татар шагыйрәсе Газизә Сәмитова. Менә шундый бөек затларны бүләк иткән Әстерхан якларыннан минем бүгенге әңгәмәдәшем. Таныш булыгыз. Бөтен Рәсәй һәм халык ара конкурслар лауреаты Илнур Еникеев. Кишеләр буе эзлим сине, кайдасың син, исмең ничек, нинди соң син? Зәңгәр кишеләр буе көтәм сине, ник һаман да килмисең син? Зәңгәр кишеләр буе көтәм сине, ник һаман да килмисең син? Күңелемә тулган хисләремне җырга салып бер туйганчы сөйләр идем. Зәңгәр күкнең барлык йолдызлары синең килгән юлларыңа сибәр идем. Зәңгәр кишеләр буе көтәм сине, ник һаман да килмисең син? Зәңгәр кишеләр буе эзлим сине, кайдасың син? Исмең ничек, нинди соң син? Зәңгәр кишеләр буе эзлим сине, кайдасың син? Исмең ничек, нинди соң син? Илнур, шундый матур җыр, искиткеч. Һәм инде менә монда сезнең хәзер репетиция бара. Ә бу җырны без сәхнәдә ничек, кайчан ишетә алабыз? Мин Татарстан дәүләт камера хорында эшлим. Һәм инде бу җырларны хорның концертларында ишетергә була. Дөресен әйткәндә, Яхин романсларын мин бик яратам. Бу романс белән мин дәүләт имтиханым тапшырдым. Әйдә, Илнур, рәхәтләнеп бер сөйләшик әле, әгәр дә мөмкин булса, тәнәфес ясап алсак.
Илнур, менә мин сиңа карыйм да сокланып туя алмыйм. Дөрес, әле хәзергә сиңа Астраханнан килгән кеше буларак татарча иркен аралашу авырырак. Әмма ләкин син җырларыңны шундый дөрес иттереп, матур иттереп, бер акцент чыгармыйча татарча җырлыйсың, менә ничек ирешәсең син шушындый төгәллелеккә, дөрес татар теленә? Әлфия апам, мин бәхетле бала булып үстем. Өйдә татар җырлары уйнады. Менә шул минем хәзерге вакытта саф татар телендә җырларга ярдәм итә. Менә әйткәнемчә, син бит инде Астраханнан килгән безгә. Мин әйтер идем Астраханны Рәсәйнең татар бишеге дип, чөнки анда 61 меңгә якын татар яши. Шулай да менә синең юлларың Казанга юнәлгән, син Казанга килгәнсең. Ни өчен? Нәкъ менә Казан. Нәкъ менә татар җырлары мине Казанга китерде. Мин Мәдәният институтына укырга кирдем. Минем укытучым Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Венера Хатыны Ганиева булды. Мин аңа шиксез рәхмәтле. Аңа кадәр мин Астраханда татар җырлары конкурсында гран-при алган идем. Астрахандагы музыка җитәкчесе Румия Усмановна Идиатуллина шуннан соң мине Казанда узган татар моңы конкурсына җибәргән иде. Мин анда дипломант булдым. Илнур, менә телгә кайтып калсак, синең татар телендә шушылай авыр аралашуыңның тагын бер сәбәбе ул да булса, син бит катнаш никахтан туган егет дип әйтик инде бала. Синең әниең рус милләтеннән. Әйдә, бала чагыңа кайтыйк әле. Менә нинди тәрбия алдың син гаиләдә? Әйе, Әлфия апам, чыннан да мин катнаш гаиләдән. Әнием рус милләте кешесе, әти татар. Мин балачакта татар мектендә үстем. Әти белән без мәчеткә йөрдек. Мин мусульман кешесе. Шул ул вакытта гаиләдә ике диндә тигез күрелә. Без мусульман һәм христиан бәйрәмнәрен хөрмәт итәбез. Менә мәчеткә йөрүеңә, синең мусульман динен кабул итүеңә әниең берничек тә каршы килмәдеме? Һич юк. Киресенчә, минем мәчеткә йөрүемә ул сөенә. Һәр вакыт улым садака бирдемме дип, үзе үкскә төшереп тора. Монда инде әфәрин дип әйтергә кирәк синең әниеңә олы хөрмәт белән менә безнең бөтен тамашачылар аңа хәзерге вакытта карый торгандыр әйме? Чөнки беләсеңме, гадәттә менә шушындый гаиләләрдә хаким тел, безнең менә шу рус теле бит индеме, ничектер кичкенә телләрне юта. Ягъни урыс белән татар кавыша икән, күпчелек гаиләләр рус теле ягына борылалар. Монда сезнең менә килеп чыккан киресенчә. Әфәрин, әниеңә, шулай да менә әниеңнең милләтенә мөнәсәбәтең. Мин әниемнең милләтен бик хөрмәт итәм. Һәм җир йөзендә барлык милләтләрдә хөрмәткә лаек дип уйлыйм. Бу күренеп тора. Илнур, менә синең бит инде паспортың буенча да Илнур әйме, уйлап чыгарылган исем түгел. Катнаш гаилә булганда гадәттә уртак исемнәр, урысча да булмасын, татарча да булмасын, мәсәлән, анда Артур, Тимур, менә шундый исемнәр кушарга яраталар. Сиңа менә чын татар исеме кушканнар. Үзеңә ничек исем кушылган? Ни өчен менә Илнур дип сиңа кушканнар? Кызыксынганың булдымы исем кушу тарихы белән? Илнур исеме миңа әбием Сәйдә белән бабам Рафик кушкан. Мин аларга рәхмәтле. Чөнки бу исем миңа бик ошый. Илнең нуры булып халкыма хезмәт итәсем килә. Синең искиткеч матур исемең. Әбиең белән бабаң алар Астрхан өлкәсендә яшиме? Әйе, минем бабай һәм әбием ул чын Астрахан татарлары. Илнур, беләсеңме, менә
Мен сеңа қарап тұрам да емес сенің міне әр бір шеш түбіңе қадар деп әйтем татарлығың көрініп тұра. Сен міне шын татар егеті болып, татар жанлы кіші болып өскенсің. Алайғына да түгіл. Сен өзіңе татар қызын қаратқансың. Һәм инде татар қызына үйленгенсің. Сөйлеп өтәлі. Кім ол? Нешік таныштығыз? Мен шын татар егеті. Шыннан да хатыным Наилә белән менә инде 10 ел бәхетле гомер итәбез. Алла бирсә киләчәктә балаларны да татар рухы белән үстерергә хыялланабыз. Илнур, менә сине сәхнәдән караган кешеләр бөтенесе белә, күрә, әйме синең татарлыгыңны исбатлаучы тагын бер әйбер, синең bütün костюмнарың да милли чигешләр белән эшләнгән, шулай бит? Шулай. Синең шушы милли чигешләргә, милли орнаментларга айрата зур мәхәббәтең. Мин әле күрдем синең хәтта аяк киемеңдә милли читек сәхнәгә чыга торган. Татар сәнгатен хөрмәт итүче артист милли киемнән булырга тиеш. Бу минем фикерем. Бик матур, бик матур. Һәм инде менә син бит бик күп йөрисең Рәсәй төбәкләренә, татарлар белән очрашырга, әйме үзеңнең Рәсәй төбәкләрендәге татарларга җырларыңны бүләк итәргә. Син чит илләргә барасың, һәм инде менә шушы костюмнарың сине чыннан да татар милләтеннән икәнен күрсәтеп, татар милләтенә карата мәхәббәт һәм сенің жаныңда ғырурлық уята тұрғандыр. Тамашачыларға, татар халқына қарата мәхәббәт әлбәтте. Илнур, менә Рәсәйдә битінде біз татарлар, субханалла. Экран артында отырушы татар милләтенә нинди теләкләреңне җиткерер идең? Русча яхшы бел, татарча да яхшы бел, икесе дә безнең өчен бик кирәкле матур тел. Әфәрин, Илнур. Шәйхи Маннурның менә шушы матур шигъре белән без инде тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Asqatlawır gecir üstüne Umarza yaşığa karağız Umarza yaşığa Umarza yakalka Umarza yasuza sabahın Umarza yaşığa Umarza yakalka Umarza yasuza sabahın Umarzaya biktiz üsep şığa Bir kazgına yaşit urayım Umarzaya biktiz başın askaya Umarzaya sulama Min yaşarinem jaya savşı Zor şaşaklar bilen jayalıp Yok min ölmesidim Umarzaya kebek
умырзая кебек баяғы. Юк мен өлмәс едім, умырзая кебек, умырзая кебек баяғы. Телебезне саклап, киләсе буыннарга тапшыру бурычы бары тик безнең кулларда. Татар мәдәнияты белән танышык, татарча китаплар укыйк. Иң мөһиме, татар булуыбыз белән горурланыйк. Ә без тапшыруыбызны Йолдызлы Instagram сәхифәсе белән дәвам итәбез. Хәерле көн, сезне Йолдызлы Instagram сәламлый. Сәламәтлекне ныгыту, спорт белән шөгыльләнү бүген бик киң таралган юнәлеш. Киң таралган, актуаль булмый хәле юк. Президентыбыз да беренчеләрдән булып үрнәк күрсәтеп торганда. Үзе дә минем өчен иң яхшы ял ул хоккей ди. Президентыбыздан җырчы Салават Минниханов та калышмый. Кырмыскалар, бал кортлары тырышлыгын күптән спортсменнар, рекордсменнар рәтенә кертә белгечләр. Шулай Башкортстанда ару талуны белмичә ярышып эшләүче бал кортларын хәтта француз инвесторлары үз проектына кертергә ниятли. Соңгы елларда фотосессия сүзе еш кулланыла. Бу да үзенә күрә бер спорт төре. Чөнки кием әзерлисе, урынын табасы һәм яшьтән үк спорт белән шөгыльләнгән кебек фотосессияны да нәни чактан ук башлау модага кереп бара. Спорт белән шөгыльләнеп, бал кортларына сокланып, фотосессия оештырган арада гына да тәнгә генә түгел, җанга да күп мәслихәт алабыз. Сезнең белән мин Алия Саубуллашам, Instagram яңалыкларын бергәләп күзәтик. Уңыш ачкычы һәрберебезнең дә үз кулында. Якты киләчәккә илтәрдәй ишекләр иркен ачылсын дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.